Эфирда аңалықлар вақытта студияда Алсын Риева исәмісіз. Бүгінгі шарылышының төп темалары. Білгішлер кисәтә, бұз үстінде йөрү, ут білә уйнау. Мәгълүматны анализлап, карарлар кабул итәргә ярдәм итә. Ознакайда функциональ грамоталыкны формалаштыру семинарына йомгак ясалды. Көндәшләрен узып китеп, яңа рекордлар куялар. Татнефть вело хәрәкәте 10 еллыгын билгеләп үтте. Әлбәттә, безнең Ишегалды республика программасы буенча төзекләндерүнең финал схемалары буенча фикер алышулар башлана. Тиздән объектларда эш башланачак. Әмма төзүчеләр эшкә керешкәнче элмәтләрне төзекләндерү проектлары турында фикер алышырга чакыралар. Биредә йомгаклау схемаларын күрергә мөмкин. Балалар мәйданчыклары, тротуарлар, парковкалар һәм ял итү зоналарының урнашуы. Бу төзәтмәләр кертүнең соңгы мөмкинлеге. Эшләр башланганнан соң проектны үзгәртү мөмкин булмаячак. Очрашуларда проект архитекторлары, администрация һәм идарәче компанияләр вәкилләре катнашачак. 2026 елда Әлмәт районында 24 йорт яңартылачак. Шуларның 11-е авыл җирлекләрендә урнашкан. Искәртеп үтик, программа Татарстан Республикасы Рәисе Рөстәм Миңнеханов инициативасы белән гамәлгә ашырыла. 5 ел эчендә безнең районда 351 ишегалды үзгәртеп корылган. Очрашулар графигын безнең социаль шелтәрләрдә карагыз. Язгы чорда сулыкларда халыкның иминлеген тәэмин итү әһәмиятле мәсьәләләрнең берсе. Елга күлләрдә боз өри башлаган вакыт аеруча куркыныч. Ул тигез эреми һәм карап торганда калын булып тоелса да, нык булмаска һәм куркыныч урыннарны яшерергә мөмкин. Бәхетсезлек очрагын булдырмас өчен белгечләр гади һәм мөһим кагыйдәләр турында искә төшерә. Ну вы можете сразу заснять, они же уходят вот. Он один туда ушел, другой сюда. Әле бер атна элек кенә елга һәм күлләрдә ныклы боз иде, ләкин яз үзенең төзәтмәләрен кертә. Кояш көннән-көн ныграк җылыта һәм бер атна элек кенә ышанычлы булып тоелган боз буенча йөрү теләсә кайсы мизгелдә үлем тузагына әйләнергә мөмкин. Температуралар плюс ягына чыга башлагач, безнең структурасы кире кайтарылмаслык итеп үзгәрә. Ул юкара һәм көпшәккә әйләнә. Тышкы яктан нык булып күренсә дә, бозлы суга төшеп китү өчен бер генә адым атлау да җитә ди белгечләр. Әгәр көзге боз әкренләп калынайса һәм боз ватлы куркынычы булганда чатнау тавышы ишетелсә, язгы боз исә андый тавыш чыгармый һәм шундук аяк астында ярыла. Белгечләр Әлмәттә боз калынлыгын көн саен тикшерә. Бүген су агымы булмаган җирдә ул 40 сантиметр. Выход на лед небезопасно. На лед вообще зона опасна. Бозга чыгу куркынычсыз түгел. Боз гомумән ел әйләнәсендә куркыныч зона. Без бит анда кар астында нәрсә барлыгын белмибез. Кайдадыр агым, кайдадыр боз катмаган урыннар булырга мөмкин. Илебездә инде кешеләр үлеме белән тәмамланган бәхетсезлек очраклары теркәлде. Моны булдырмас өчен без температура күтәрелә башлаганнан соң бозга чыкмаска киңәш итәбез. Даты повышения температуры не выходили на лед. Белгечләр хәбәр итүенчә, агым көчле булган яки чишмә аккан урыннар аеруча куркыныч санала. Мондый урыннарда боз кыш көне дә тулысынча катмый. Еще раз вас предупреждаем. Уже температура повышается. Сегодня до плюс 6, возможно, и больше. Поэтому, пожалуйста, просьба такая, чтобы на лед не выходили. Ну, пока же лед толстый. Ну вот у вас есть четкий, есть оправдательный документ. Николай Саврандеев өчен табыш үзе түгел, ә балыкны кармакка эләктерү мизгеле мөһим. 20 ел стажы булган балыкчының боз калынлыгын тикшерүнең үз ысулы бар. Ул яр кырында бозны тишеп карый. И с собой для безопасности, вот спас-жилет, к примеру. Жилет-то так есть. Ну, игнорируют. Но с собой не взяли, да? Зимой это когда на лодке уже. Су объектларында иминлек кагыйдәләрен үтәмәү фаҗигагә сәбәп булырга мөмкин. Шуңа күрә белгечләр гади һәм мөһим кагыйдәләрне искә төшерә. Боз өстендә яз көне йөрмәскә, балаларны сулык янында караучысыз калдырмаска кирәк. Сулык янына спиртлы эчемлекләр эчкән хәлдә бармаска. Балыкчыларга киңәш җәйге сезонны көтәргә. Әгәр бәхетсезлек очрагы була икән, бердәм коткару хезмәте 112 телефоны буенча шалтыратырга кирәк.
Ознақайда функциональ грамоталықны формулаштыру дифференциаль дәрежелі яқын келу деп исемленген муниципаль семинарға йомғақ ясалды. Шара шәһәрнең 5-нче гомуми белем бирү мәктәбе базасында үткәрелеп, онда уку-укыту эшләре буенча директор урынбасарлары катнашты. Бүген мәктәп бортик белем генә биреп калмыйча, укучыларда алган белемнәрен чын тормыш ситуацияләрендә куллана белү күнекмәләрен дә формулаштырырга тиеш. Нәкъ менә функциональ грамоталылык укучыларга мәгълүматны анализларга, карарлар кабул итәргә, практик мәсьәләләрне шишәргә һәм хәзерге җәмгыятьтә уңышлы адаптацияләнергә ярдәм итә дип аңлата чараны оештыручылар. Семинар заманча белем бирүнең иң актуаль бурычларының берсе, укучыларның функциональ грамоталылыгын формулаштыруга багышланган иде. Аның кысаларында бай программа тәкъдим ителде. Чара мәктәп директорының котлау сүзе белән башланып, аннан соң катнашучылар рус теле, математика, тарих һәм география фәннәре буенча ачык дәресләр циклында булдылар. Педагоглар функциональ грамоталылыкны формулаштыруның үтемле ысулларын һәм алымнарын, шулай ук укытуда дифференциаль якын килүне куллануны күрсәттеләр. Первое слово «вы». Молодцы. Дальше. И. Культура. Молодец. Семинар барышында айрым игътибар бердәм текст куллану заманча белем бирү практикасына бирелде. Бу методика 3-нче, 5-нче һәм 7-нче сыйныф укучылары белән үткәрелгән дәресләр мисалында күрсәтелде. Анда бер үк текст төрле предметларда төрле биремнәр үтәү өчен нигез булып хезмәт итте. Мондый фәнара эш укучыларда мәгълүмат белән эшләү һәм төрле уку ситуацияләрендә куллану күнекмәләрен формулаштырырга мөмкинлек бирә ди педагоглар. Северная Америка буенча иде текст. Монда укучыларга төрле дәрәҗәдә сораулар бирелде. Балаларның белем дәрәҗәләре тикшерелде. Нәрсә функциональ грамотность бирәсең ул безгә бүген? Бу безнең укуның качествосы. Иң беренче функциональ грамотность бу качество образованиега туры килә. Ни өчен дигәндә, безнең илдә оештырылган ВПР яки Всероссийский проверочный работада бирелә торган биремнәрдә функциональ грамотность бик нык бирелә, чөнки анда читательская грамотность юнәлеше, математическая грамотность юнәлеше, естественно-научная грамотность юнәлеше бар. Менә шулар буенча оештырылган. Семинар кысаларында күрсәтелгән осталык дәресләре катнашучыларда аеруча кызыксыну уятты. Монда белемнәрне практик куллану һәм мөстәкыйль фикерләү күнекмәләрен үстерүгә юнәлдерелгән практик кораллар тәкъдим ителде. Заманча технологияләр, биремнәр төзүдә ясалма интеллект мөмкинлекләрен куллануга аерым игътибар бирелде. Семинарга йомгак ясап, катнашучылар аның практик әһәмиятен билгеләп үттеләр. Тәҗрибә уртаклаштылар һәм укучыларның функциональ грамоталылыгын формулаштыру буенча алга таба эшләү перспективаларын тикшерделәр. Белем бирүнең сыйфатын үстерүне максат итеп алган мондый семинарлар районда инде берничә ел уздырыла. Һәм анда барлык фән укытучылары да һәм барлык сыйныф укучылары да актив катнаша. Илмира Шарифуллина, Руслан Ярмиев, Алмаз Ихсанов. Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясы. Нефтче мәдәният йортында Мириданс халык биюләре ансамбленең чираттагы концерты булды. Бу юлы биючеләр Фәрит Яруллин исемендәге Әлмәт музыка колледжы студентлары белән бергәләп чыгыш ясады һәм аны Россиядә халыклар бердәмлеге елына багышлады. Татарстан һәм Идел буе халыкларының милли биюләре кабат сәхнәдә. Менә инде 16-нчы сезон Мириданс ансамбле коллективы халык бию традицияләрен тамашачыга җиткерүен дәвам итә. Основной костяк это студенты Альметьевского. Ансамбльнең нигезе Әлмәт политехник техникумы студентлары. Бу булачак төзүчеләр дә, хисапчылар, автомеханиклар, политехник техникумда белем алучылар һәм барысы да яхшы эшли. Техникуме. И все хорошо справляются. Ансамбльнең сәнгать җитәкчесе Татарстан Республикасы атказанган мәдәният хезмәткәре Илнур Әхлиуллин сүзләренчә, Мириданс халык биюләренә гашык, димәк, Россия халыклары тарихын белүче буын үстерә. Биредә тагы 2 хореограф Марина Царева һәм Дарина Зарипова эшли. Дарина үзе дә биредә үскән. В коллектив я пришла в 9 лет. И вот уже... Коллективка мин 9 яшьтә килдем, 11 ел бием. Бию минем өчен һәрвакыт юаныч, хобби булды. Мин моны бер кайчан да эш дип кабул итмәдем. Чөнки репетицияләргә килгәч, концертлар куйганда, бәйгеләрдә катнашканда, күңелем һәрвакыт шатлана. Новый концерт или участвую на конкурсах, душа всегда радовалась. И вот так мы и достигли такого. Бүген ансамбльнең 5-нче составы. Ел башында тупланган команда инде концерт куя. Ансамбль Мириданс. Но
Биюдә халәттә булырга кирәк, команда эше булырга тиеш. Барысы да бер төрле, уртак кычкырулар, уртак хәрәкәтләр килеп чыксын өчен. Һәркемнең үз шәхси трюклары да бар әлбәттә. Все одинаково было. Ну и у каждого есть свои индивидуальные трюки. Концертны шәһәрбез студентлары карады. Коллективның алдагы чыгышлары турында Меридансның рәсми аккаунтларында белергә була. Төркемнең кабатланмас чыгышларын һәм миссиясе турында күбрәк шимбә 14 март 17 сәгать 30 минутта безнең каналда чыгып килә торган «Наследие и прогресс. Связь поколений» тапшыруында карый алачаксыз. Рәдифә Нугманова, Олег Павлов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Безнең иҗат төркеме Татнефть велоспорт клубында кунакта булып кайтты. Ул җирле спортның чын легендасы. 2014 елда энтузиастлар Александр һәм Татьяна Паниннар тарафыннан нигез салынган клуб төбәгебез егет-кызларыннан тиз арада дәрәҗәле Россия һәм халыкара ярышларда йөзләгән медаль яулаган чемпионнар тәрбияли. Үз бинасы, заманча тренажерлары, иң мөһиме үз эшләрен яраткан һәм спортчыларның уңышларына ышанган тәҗрибәле тренерлар булган Татнефть велоклубына нигезне ирле-хатынлы Паниннар сала. Дөнья күләмендә танылган спортчы Татьяна Валерьевна бирегә зур спорттан китеп, тыныч кына әни ролендә яшәр өчен күченеп кайта. Мне вот так вот повезло, что приехав сюда и собираюсь уже отдохнуть, там стать мамой и забыть про спорт, потому что он уже перенасытил мою жизнь. А тут появились опять дети, опять загорелась, опять идея в то, что можно воспитать и воспитать лучше, чем я, вложить в них все, что я знаю, все, что я умею, что дал мне спорт, воспитать их не только чемпионами, но и хорошими людьми. Судьба дала мне такой шанс воспитать поколение, и не одно поколение, таких подобных себе людей на своем примере. Клуб тарихы Карабаш бистәсенең тренажерлар залында башлана. 2015 елда проектны Татнефть компаниясе үз канаты астына ала. Шулай итеп, спортчыларның үз биналары, велотренажерлары, велосипедлары, озатып баручы автомобильләре барлыкка килә. Бер елдан соң Бөгелмәнең 1 номерлы Олимпия резервы спорт мәктәбе базасында велосипед спорты бүлеге ачыла. Анда яшь узышчылар кабул ителә, тренерлар составы эшкә урнаштырыла. 2023 елда Бөгелмә һәм Лениногорскида клуб филиаллары эшли башлый. Мы доросли до того, что мы уже известны, без лишней скромности по всей России. Без инде бөтен Россия буенча танылу дәрәҗәсенә җитеп үстек. Безнең турыда күпләр белә һәм безнең логотип бөтен җирдә таныла. Ягъни мәсәлән, әгәр хәзер велоспорт дөньясында Татнефть велоспортчыларының кемнәр икәнен сорасагыз, безнең хакта сезгә сөйләп бирәчәкләр. Это такие. Евгения Андреевна Татьяна Панинаның кызы. Ул балачактан әнисе белән ярышларга йөргән, әлбәттә велоспорт белән шөгыльләнгән. Билгеле бер нәтиҗәләргә ирешкәч, беразга волейболга китеп тора. Хәзер аның осталыгы, көче һәм велоспортка мәхәббәте яшь спортчыларда һәм үз балаларында дәвам итә. Ире Константин Асабин да югары категорияле тренер һәм клубның баш механигы. Конечно, главное это спортсмен. В принципе, велосипед как дополняет спортсмена. Әлбәттә, иң мөһиме ул спортчы. Нигездә велосипед спортчыны тулыландыра гына. Әлбәттә, спортчы көчле булганда аңа техника гына ярдәм итә ала. Нәкъ менә без быел югары класслы велосипед алдык. Аның сыйфаты да шәп, стилистикасы да безнең команда төсендә хәтта. Все современно, все красиво и максимально, конечно, качественный и дорогой велосипед. 10 ел эчендә Татнефть велоклубы аша 500-дән артык бала узган. Алар арасында 300-гә якын танылган югары нәтиҗәләргә ирешкән спортчылар. Аларның кайберләре тренер булып кире кайтты, тормышларын физик культура белән бәйләгәннәре дә шактый. Клуб спортчылары Татарстан җыелма командасының нигезен формалаштыра һәм илнең топ командалары белән ярыша. Әле генә Дарья Кичигина һәм Лев Акимов Россия җыелма составына керде һәм 2026 елда ил исеменнән эре ярышларда чыгыш ясаячак. Пришла в велоспорт я в 13 лет, просто посоветовавшись Велоспортка мин 13 яшьтә килдем. Тренерлар белән киңәштем. Миңа үземне монда сынап карарга тәкъдим иттеләр. Шулай итеп, гади күнегүләр минем көндәлек тормышыма әверелде. То есть они стали больше, чем просто хобби. У меня был выбор либо оставаться в Ижевске и заканчивать со спортом. Минем сайлау мөмкинлегем бар иде. Я Ижевскида калып спорт белән шөгыльләнүемне тәмамларга, я монда килеп алга таба үсәргә. Мин соңгысын сайладым. Узган ел Россия беренчелегендә катнашып, икенче булдым. Быел минем максат беренче булып килү. Цель приехать первым. Татнефть велоклубы яшь спортчыларны илһамландыруын дәвам итә. Биредә Россиянең ерак төбәкләреннән килеп тә велоспортта үсәләр. Команданы тәкъдир итү Карабашта узды. Анда клубның беренче 10 еллыгына нәтиҗә ясалды. 2025 елгы сезон геройларына аерым игътибар бирделәр. Иң яхшы 17 узышчы Татнефтьтән инвентарь һәм экипировка яңартуга исемле стипендияләр алды. Республика беренчелекләренең 20 җиңүчесе футболкалар, кубоклар һәм грамоталар белән бүләкләнде.
Kış hem tügeliklerini sınar için 2 atnayalik mini-golf boyunca vatanı saqlauşular gününe bağışlanğan aşık turnirga 80 okuşu malay jıyıldı. Kişi estafetini güzel kızlar aldı. Mirza Tahirov isimdeki 1. liseyde Halkara Hatın Kızlar gününe bağışlanğan yarış uzdu. Sport beyremi 2 yaş kategorisinde 70 katnaşuşunu birleştirdi. Настраиваемся, выдыхаем и бьем. Tupqa bergende netice turunda uylamışı oyunun temin tabarga kerek diye Varvar Yaramasova. Kız mini-golf bilen sentyabrdan gine şıgıllana. Şolayda uңыш sirin oşıp ülgürgen. Komandada bir-birine ышану kerek dip ossızıqlay. Сегодня с командой мы договорились, что будем друг друга поддерживать. У нас есть новые девочки, которые только начали играть. Her komanda turnirga zor ciddilik bilen ezirlana. Kızlar strategilerin oldan uylilar, hem her bir uңышlı soğuğa şatlana. Балаларга барлыгы 16 кушка элегерге кирәк иде. Игътибар итсәгез, аларның юлларында үзенчәлекле киртәләр бар. Ләкин анда карамастан балалар тәҗрибәләре әз генә булса да, барлык маршрутны да бик яхшы үтеп чыктылар. Уенчылар старттан кушка кадәр максималь тиз барып җитәргә мөмкинлек бирә торган озын сугуларны да, шулай киртәне урап узарга һәм максатка ирешергә мөмкинлек бирә торган түгел кыска сугуларны да күрсәтте. Bir маршрутта тупка күп дигәндә 7 тапкыр сугарга ярый. Кызыл дорожка авыр белдә, зәңгәрле җиңел белдә. Сентябрь белән аша балабыз. Гольф меня ашый. Нәкъ менә шундый мавыктыргыч вакыйгалар аша балаларда спортның яңа төрләренә чын кызыксыну уянады оештыручылар. Әле 1 ел элек кенә таныш булмаган спорт бүген мавыктыргыч маҗарага әверелсен дип тырыша. Если первое мероприятие, которое мы... Яңа ел алдыннан уздырган беренче чара безнең өчен сынап карау варианты иде. Һәм без балаларга ни дәрәҗәдә кызыклы булуын, шушы ихтыяҗны күрдек. Яңа таныш түгел уен булып тоелса да, балалар зур энтузиазм белән кушылдылар. Һәм без моның аларга кызыклы булуын күрәбез. Но при этом с таким энтузиазмом дети включились в это, и мы видим, что это им интересно. Укытучылары киләчәктә катнашучыларның берәрсе өчен мини-гольф яраткан хоббига әверелер. Яки нәкъ менә әлеге спорт төрендә алар казанышларга ирешер дигән фикердә. Быел менә Казанга бардык, гольфа уйнарга өйрәндек. Хәзер балаларына кирәгенә шулай үзебездә уйнарга өйрәтәбез. Балалар белән бергә үзебездә өйрәнәбез. Освобожден балалар өчен бу бик әйбәт бер караганда. Алар кайсы вакытта икенче кабинетта булса, аларны старший балалар белән кертергә була, уйнатырга була. Алар шуны кадәр заинтересован аларга. 2 яшь төркемендә дә 25-нче мәктәп командалары җиңү яулады. Югары сыйныф укучылары арасында чираттагы турнирны апрель аенда ачык һавада уздырырга планлаштыралар. Бүгінгі шарылышта шулар иде. Мен Алсынуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова. Сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.